Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без зур Ширклей авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Куликова Рауза Харис кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Кәрим, килене Рәшидә, улы Раил, килене Алисә, оныклары Ләйлә, Алия котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әниебез безнең, сиңа күпме генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Һәр вакыт балаларыңның кайгыртуын тоеп, туган йортыбызның яме булып яшәсә идең. Сабыр, кешелекле, олы җанлы кешесең. Сикәлтәле тормыш юлларында синең киңәшләреңә, тәҗрибәңә таянабыз. Күңел күзеңнең үткәнлеге, күңелеңнең сизгерлеге безне күп бәлалардан, ялгышлардан саклап кала. Сине шушы матур бәйрәмең белән тәбрик итәбез һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Кеше гомере үткән еллары белән генә билгеләнми. Син әтиебез өчен олы терәк һәм тугры тормыш иптәше. Біз балаларың өчен шат күңелле һәм кайгыртучан ана. Оныкларың өчен яраткан, хөрмәт иткән әби. Барыбызга өйләшкән күңел назың синең гомерне дә еллар белән түгел, ә игелекле эшләр белән генә исәпләргә тулы мөмкинлек бирә. Сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар һәм көтелмәгән куанычлар, ныклы сәламәтлек һәм бәрәкәтле озын гомер. Алдагы көннәреңдә шиксез бәхет телибез. Киләчәктә дә тормыштан ям табып, шатланып, куанып яшә. Яшен тизлегедә үтә торган гомернең һәр көне матур, якты һәм нәтиҗәле булсын. Еллар үтә диеп, борчылма син. Еллар үтү берни түгел ул. Сау-сәламәт булып озак яшәү үзе бәхет, үзе шатлык ул. Җәйләр булсын синең күңелләрдә, кояш булсын синең көннәрдә, тәмле сүзләр булсын телләреңдә, нур уйнасын синең күзләрдә. Күңелеңә җыйган яхшылыклар, изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Әни диеп әйтер кешең булу. Нинди шатлык бит ул, зур бәхет. Гел яшәргә язсын иде шулай, әни диеп назлап эндәшеп. Сәламәт бул әни, озак яшә, елларыңа гөлләр сибелсен. Һәр туар таң сиңа гел шатлыклар, тыныч тормыш, бәхет китерсен. Хөрмәтле Рауза Харисовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бардым, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бардым, ярар елмаябыр саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син, болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бардым, ярар елмаябыр саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек
Sevinçler белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай